Сәлем, мин Алсу һәм шушы көннәрдә минем бик күптәннән теләгән идеям чынга ашты. Тосма дип аталган подкастым дөнья күрде. Үтебезне күтәрә алмый торган травмалар эләккән дип. Шундый хәдәлсезлек. Утырыгыз, хәзер озын тарих булачак. 2018 елда гади авыл кызы Тобиш мин укырга дип киләм зур шәһәргә Казанга. Һәм күз алдыгызга китерәсездер инде, әни канатыннан йомшак кына матур тормышка дип чыгып киткән кызның никадәр төрле кешеләр һәм вакыйгалар белән очрашуы. Ул вакытта мин куркудан үз ишемдә йомылып калырга гына түгел, комплексларым миллионлаган комплексым белән күзгә күз очрашырга мәҗбүр булам. Әйдә, Алсу сеңлем, киттек, барсын да аңлатам, күрсәтәм, курыкма дип әйтүче кеше булмагандыр инде. Факның файдасы тими калмый, мин уйлыйм. Әгәр дә минем кебек гади татар кызлары өчен таяныч һәм дус була алырдай берәр шәп кенә медиа яки комьюнити эшләп карасаң дип. Ковид елы була һәм инде мин беренче формат итеп Instagram журнал эшләп карыйм, төрле темаларга постлар чыгарам. Шта бик шундый кызыклы форматта бара, аннарысын тукталып калам. Сең ресурслар һәм көч итеп бетмәгәндер инде. Һәм күпме вакыт узганнан соң, күпмедер тәҗрибә тупланганнан соң, мин бу проектны яңадан күзаллый башлыйм. Һәм аны кызлар өчен генә түгел, гомумән татарның бүгенге тормышы, заманча мәдәнияте белән кызыксынган һәркем өчен подкаст форматында эшләргә булдым. Күрәсез, аны үз күзләрегез белән карый аласыз. Барлык сылтамаларны калдырам. Кирегез, карагыз, тыңлагыз һәм кайта авазларыгызны калдырыгыз. Рәхмәт.